Xeyirli kun. Barıгызга да biz гаилә мәчете уздырган бәйгеләргә багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, гаилә мәчете имам хатыйбы, конкурсларның жюри рәисе, Айдар Равил улы Шаһимәрдәнов, Россия мөселманнар эшкуарлары ассоциациясе президенты, Сирина Исмәгыйль кызы Шаһимәрдәнова, конкурсның оештыру комитеты рәисе, һәм Хәйретдинова Венера Мансур кызы, Татарстан Министрлар кабинеты ЗАГС идарәсенең хокук оештыру һәм кадрлар бүлегенең әйдәп баручы консультанты. Беренче сорауны Рөстәм хәзрәт сезгә бирәбез. Сез бу бәйгеләр хакында сөйләп китсәгез иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hürmetli din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elbette birinci maksat, nişek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bizge iska tişire innemel amalu bin niyet, her bir amel o niyetten taradı. Niyet elbette Rabbimiz Allah razı bulsan birinciden her biri bizden. İkinciden eğer de vasiyetnamege tuktasak vasiyetname digeş ol nişektir korkuta bit. Ha, Hazret bugün yazsak ertege ulabizme dip. Kay bir kişi korkup yazmay. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bizge iska tişire kim vasiyetnameni yazmagan yuklarga yatmasın diye. Çünkü erten uyanır mı yok mu bilgisiz. Hem şu vasiyetname cemaat biz ona mına iki iliş. Elbette Kur'an kitabını biz açıp qarasak, Kur'an kitabında maddi yağı beyne itip yazılgan. Kimge köp mü nişik nerse bulurga tiyiş deyip ol anlatıla. Lakin ikinci iliş ol en muhim menimşe ruhi iliş. Mesela ZAGS vakilleri de eğitirler, mesela ebisi, enisi yazdırıp kaldırsa, kızım, yerin aşağı cennetke kire alasın. Kızım, tulu gailede bağlarını üstür. Kızım, nindi haller bulsa da yerine riza bul. Deyip, mesela bir meseleni alsak, yazdırıp kaldırsa, bu dünyada enisi ebisi bulmasa da, gailede nindi ağır haller bulsa da, o kızı şu vasiyetnamesin alıp, jılap okusa, biz imamlar, hazretler, sizning aşağı milyon tapkır etsek de, zaksını bızmağız deyip, talaklarını eytməgiz deyip, şu eni, ebi kaldırgan iki söz, benim şanın faydası köbrek bular. Hem bütün yoklap, nindi yağı bulmasın ol, nindi nerse bulmasın ol. Şu an en birinci niyet, şu gaileler saklasın idi. Hem biz gaile, meşete bulgaç, gaileler tula bulsan, gaileler köp balalı bulsan, gaileler bulsan. Mesela ikinci mesele, köp silimdirin değil mi? İkinci mesele, mesela hazırki vakitte ZAGS şartlandırdı, Allah'a şükür statistikaların eytirler, rajdayımız ölümden köbrek buldu ötken yıl. Bu bir zor cemaat, elhamdülillah, zor eyber, hazırki davrda qarasan, nişlep ikinci bala artından barıp kaytmıysız. Hazret, esin bilesin okutu köp mıtıra, köp mı nerseler, şunda mesela enisi, ebisi kaldırsa, kızım, balalarını tap köp mü Allah talebine. Allah'ını siz qaramaysiz, Allah'ını aşatuşu Allah. Elbette şeytan sizni açlık bilen korkutur. Lakin biruvchi Allah şuşuna okusa jilab kızı. Menimcha inşallah gailelerde köp balalı bulur idi. Hem şulayok tan şu şecere beygisi de nek şok, ma'na şuluk niyet halkımız öz tarixin, öz mirasın, öz gailelerin bilsin idi. Mesela bir korkunç eyberana statistika negizinde suitsid meselesi. Ama Allah saklasın estağfirullah. Kaçan şu bala tereze tübene mine. Ol bit nindi fikir bilen şeytan bit anı niçik korkuta cemaat sin özün gine. Mine şu problem aldığında sin özün gine. Başka kişi sinin yok. Ama hem ol özü gine mine şu problemini kötere almay. Eğer de anın şeceresi bulsa, ol bilse qarana, benim köp mü ebilerim, babaylarım, köp mü buğunlarım, hazır Allah saklasın, özüme kul salsam, Allah karşına basırman bit. Ama Allah bit kıyamette beni kururlar,
Аларның күзләренә ничек карармын микән дип, мин бит үзем генә түгел, минем абыйларым, 2 туган, 3 туган, 7 туган, 10 туган абыйларым, апаларым бар бит дип, менә шуны белсен иде ул. Шуңа күрә менә шушы социаль проблемнарын шишәргә иншалла зур фурсат һәм шул нияттән шуларын ештырабыз. Алла Тәала ярдәм итүчеләргә, алдан баручыларга һәрберсеннән разый булсын иде. Рәхмәт. Сирина ханым, сіз әйтіп кетсәгіз иде бұл конкурсның бәйгенің мақсатлары хақында. Күннәр баршагызга хәерле хәбәрләр булсын. Бүген без васият турында сөйләшәбез, шәҗәрә турында сөйләшәбез. Васият ул гади гына әйткәндә ул киңәш дигән сүз, әмер, буйрык дигән сүз. Менә Коръәндә Бакара сүрәсе бар, Бакара сүрәсенең 180-нче аятында язылган. Әгәр дә кешенең бу дөнья белән саубуллашыр вакыты җитсә, әгәр дә аның байлыгы булса, аның балалары булса, туганнары булса, шушы байлыкны дөрес итеп, гадел итеп, бүлеп, язып, васият калдырырга кирәк дигән киңәш бар. Аннан соң Коръәндә бик язылган шушы васиятның зур мөһим булуы турында язылган. Аннан соң менә 181-нче шундук аятта язылган. Әгәр дә шушы язылган васиятны икенче бер кеше шушы васиятны бозса, шушы язган әйберләрен бозса, бу бик зур гынах дип саналган Коръәндә. Бик зур гынах бу. Шуңа күрә аны гаделлек белән генә бүл. Аннан соң шунда ук язылган. Әгәр дә бер кеше шушы язылган васиятны да дөрес түгел икән дип уйласа, ике кешене утыртып янына шушы васиятны дөресләргә кирәк дигән. Дөресләргә ике кешесе, язган кешесе дә исән булса әле, кемгә язылган булса да шулай итеп дөресләргә кирәк дигән. Аннан соң без тирәнрәк уйлап карасак, менә хәзрәт әйтеп киткәндәй, ул бит байлык ике төрле була. Берсе байлык шушындай акча белән дисәк, мал белән дисәк, ә икенчесе рухи байлык бар. Менә ничек итеп дөресләргә бит. Менә бу нидә мин әйтеп китә алам сезгә бик кирәкле бер мисал, безнең сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның васиятен. Аның малы булмаган бүләргә, шушы әҗәл вакыты җиткәндә, инде китәр вакыт җиткәндә, аны 7 динары булган. Шушы 7 динарны бүлеп биргән шушы сахабаларына. Бик сөенгән шуңа. Аннан соң әйткән, өммәтемә мин Коръән китабы калдырам дигән. Менә бу бик зур эш, бу инде рухи байлык калдыра. Әгәр дә шушы Коръәнгә сез ябышып яшәсәгез, бер вакытта да юлдан тайпылмассыз дигән. Шуңа күрә хәзерге вакытта шушы пәйгамбәребезнең сүннәтенә ияреп, күп кешеләр шушындый рухи байлыгын биреп язылган гамәл васиятлары, гамәл калдыралар. Шушындый васиятлар калдыралар. Моңа мин мисал итеп, менә Исмагыйль хәзрәт не әйтер идем мин. Бу минем әтием. Менә безнең әти 75-нче елда вафат булган. 70-нче елларда шушы васиятны язып калдырганда укып та биргән бөтенесенә. Менә шушы васиятны сез алып та китәрсез, укыгыз, сез моны аңларсыз. Монда бер нинди дә мал бүлү турында да юк. Аның малы да булмагандыр инде ул заманда. Әмма ләкин ул бөтен көчен шушы дингә биргән. Шуңа күрә шушы васият безнең өстәл китабыбыз булып тора. Без шушының белән Әлхәмдүлиллаһ яшәргә тырышабыз, балаларыбызны да шуңа өйрәтергә шушының белән яшәргә тырыштырабыз, өйрәтәбез. Шуңа күрә ул шушы васият белән мин моны аннан соң әйтер идем, нинди зур мисал итеп сезгә әйтер идем, шушы васиятны мин һәрбер барган Коръән мәҗлесенә, дусларым белән очрашканда, шушыны мин бастырып алып барам да, бөтенесенә өләшәм. Аннан соң менә Фуссилат сүрәсенең 3-нче аятында әйткән бик матур сүзләр Аллаһ Тәгалә әйткән. Миңа иң кадерле кеше минем сүзләремне икенче кешегә җиткергән кеше булыр дигән. Менә шушы инде менә васиятларны өләшеп йөрергә, аны өйрәтергә. Шуңа күрә минем әйтәсе сүземдә менә шуга сез. Аннан соң шәҗәрә турында. Шәҗәрә турында бик матур әйтем бар.
her neslinin buğunları şecerede toplana. Jide buğununu belu, elekiden hoplana diyen. Bu mene dağın min etiğiminin misalında indi mene min etiğiminin şeceresini yasadım. Mene bu şecerede 250 kişi jıyıldı. Biz etiğinin 6 buğunun taptık. Etiğim 7. Min 8. Ulum 9. Nığım 10. buldu. Şecere yasağının maksatı anı bilesiniz mi? Tuğan cipleri üzülmesi için, birbirinizni biliyor için, birbirinizni bilip tanıp yaşar için, birbirinizge yardım etir için. Şuna gerek bu şecere. Şuna göre şecere bilen pek tağız onu bilirge gerek, onu tabarga gerek. Emine burtigi 6 buğulunu taptım diyene ol arxivdan gına tapıp bulanı. Onu tapıp bula, dilegen kişiге, niyet bulgan kişige. Şuna göre Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Işığınızda uğuşlar dilerim. Rahmat, Biksur. Aydar Abilgiç, bu beygelerinin uyuşturuşları, belki sponsorlar turunda aytıp gidersiz, hem beygede jingüşçüler için nündey bülekler kuralgan, belki onlar da sizden korumaktadır. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Очень рад, что такой конкурс на базе великолепной мечети Гайля с одним из самых энергичных, продуктивных, образованных имамов, хазратов. Рустем Хазрат проводит это мероприятие. Это мероприятие, конечно же, очень важно в целом для общества, в частности для каждого человека, потому что на сегодняшний день в мир интернета, в мир современных гаджетов и электроники мы, к сожалению, отрываемся от своих семейных ценностей. Мы порой не знаем не то, что наших предков, мы порой даже не знаем тех наших родных и близких, которые живут на соседней улице. Но зато молодежь прекрасно знает свои аккаунты, свои никнеймы в соцсетях, кто с кем друг, кто там сколько лайков друг другу поставил. Из-за этого радуются, из-за этого переживают, из-за этого плачут, из-за этого, как Рустем Хазрат сказал, даже кто-то суициды совершает. А на самом деле в этих современных в гаджетах ничего такого интересного и жизненно важного для человечества нету. Потому что этот мир и дружба, они на самом деле в современном интернете, они иллюзорны. И вот мы сейчас проживаем последние десятилетия такой век самой высокой индустриализации, и мы настолько привыкли, что сейчас мы через секунду можем оповестить весь мир, что мы покушали в ресторане, какое колечко там парень подарил девушке, или девушка там на какой скале красиво сфотографировалась. Но, к сожалению, если современные технологии временно отключить, даже если отключить электричество или убрать интернет, человечество, привыкшее, ну это в основном молодежь, конечно, человечество, привыкшее к современным гаджетам, оно очень быстро затормозится. И не могут современные детишки разжечь костер в лесу, разобраться, где север, где юг, как воду попить из ручейка, как там из коры дерева что-либо для себя сделать. А это все как раз несет вот это важное направление, как родословное. Не зря испокон веков всегда, начиная с Адама, алейхиссалям, заканчивая последним пророком, пророком Мухаммадом, салям, все призывали и говорили о том, что важность поддерживания родственных связей. Это очень-очень важно, потому что именно это укрепляет мир, именно это создает человеческие коммуникации, взаимодействия. Ни лайки в Инстаграме, ни в Фейсбуке, ни в каких-либо вот этих современных соцсетях, а именно физическое общение со своими родными и близкими. А для того, чтобы общаться, конечно, их нужно в первую очередь знать. Для того, чтобы их знать, нужны родители, которые постепенно с детства детям там, или уже повзрослевшим детям рассказывают о своих родных и близких, кто чем занимается, кто где живет. И происходят как раз вот эти все встречи, общение, семейные мероприятия. И очень важно, чтобы в каждой семье были свои, значит,
шаджара, родословная. Очень важно, чтобы каждый из нас писал завещание. Здесь, как вот Хазрат и Мухаммад сказала, здесь, конечно, не связано с тем, что человек завтра собирается уходить из этого мира, а вообще нужно всегда своим родным и близким оставлять вот эти назидания, потому что никто не знает, кто, когда из этого мира уйдет. Уйти мы можем в любую секунду, в любое мгновение, когда закончится минуты, секунды проживания наше в этой дунья, поэтому мы всегда должны быть готовы к переходу в мир иной, а для своих родных и близких мы должны обязательно оставлять назидания. Ну и, конечно, проведение подобных мероприятий всегда связано с какими-то организационными моментами. Наша ассоциация предпринимателей мусульман всегда очень активно старается принимать участие, поддерживать такие мероприятия. Члены ассоциации всегда активно принимают участие, приходят на такие праздники, мероприятия, конференции со своими семьями, с детьми, с женами, женщины приходят с мужьями, чтобы было видно, а как это делают другие. И, например, те, кому не посчастливилось иметь такие традиции у себя в семье, они могут как раз-таки вот на таких конференциях познать, а как это происходит, а как надо написать завещание, потому что не у всех, к сожалению, в семьях как бы эта культура была или есть, присутствует. Некоторые понимают, что в завещании там написать, вот у меня там машина Лада Гранта, отдаю сыну, там квартира дочки, это. Нет, завещание это, конечно же, в первую очередь такое духовное наследие твоей семьи, это история культуры, адаба, ахляка твоей семьи, твоего рода, чтобы ты хотел вот испокон веков то, что пришло к тебе, и то, чтобы через тебя, пройдя как из одну цепочек твоего рода, чтобы ушло к твоим детям, к внукам, правнукам и вплоть до судного дня, чтобы пошло. Конечно же, это мероприятие очень важное. Альхамдулилля, еще раз хотел поблагодарить Рустам Хазрата за то, что на базе этой прекрасной мечети проводятся такие мероприятия. Сейчас вот, кстати, идет активное строительство мадресе на базе этой мечети. И тоже хотел бы пригласить общественность к активизации вокруг этого очень важного для нашей страны, для нашей республики и для нашего города здания, мероприятия, как мадресе. Потому что никогда без правильных и правильных знаний мы не сможем построить глобальное общество. Исторически всегда детей сначала отдавали в мадресе, и когда они к 5, к 6, к 7 годам, иногда попозже, получали основу знаний по фикху, по Корану, по адабу, по ахляку, по сунне пророка Мухаммада саллаллаху, вот только после этого отдавали детей уже в общеобразовательные различные школы, курсы, в семинарии. Когда у человека есть четкий фундамент, он прекрасно знает, что он никогда не ошибется, не сойдет с пути. Поэтому приглашаем вас участвовать во всех мероприятиях и, в частности, вот в этом мероприятии по шаджаре и по завещанию Васиятнаме в конференции, которая пройдет в мечети Хвайля. Бүләкләр турында сез әйтәсезме, Рустам хәзрәт? Хәзер бер генә минут гафу итегез, сорауларга җавап биреп бетерсен инде. Менә бүләкләр хакында әйтеп бетерсәгез иде. Сез әйтәсезме, Рустам хәзрәт? Вот, я думаю, Рустам Хазрат качественно это все озвучит, огласит. От нас лишь помощь. Тут уже. Allah razı olsun. Бүләкләр әлбәттә без хәзер әйтә алмыйбыз, сәр булып калсын. Нәрсәләр булар? Без һәр вакыт менә шушы апайым оешмаларга, безнең иганәчеләргә һәр вакыт бик рәхмәтле. Чөнки бу конкурслар аннары безнең тан, Алла бирсә аны бәлки аерым җыелышырбыз. Ул Сөембикә сеңгәләре һәм иңләре зур, федераль конкурсы бар. Алла бирсә, шунда менә һәр вакыт бер кеше дә бүләксез китмәгән, бер кеше дә рәнҗемәгән. Алланың рәхмәте белән киләчәктә дә шундый нәрсә булыр дип өметләнәбез. Сирина ханым, гафу итегез, без ЗАГС вәкиленә сүз бирик инде. Жоқ, бір секунд қана. Ярар, яхшы, әйтегез. Айдар улы турында менә мисал дип кенә әйтәм. Менә мисал васият, шаҗара турында мисал бу Исмагыйль бабайның оныгы. Менә шуңа күрә бөтенесе дә кирәк.
Яхшы, рахмат. Венера Мансуровна, менә сез ЗАГС ни өчен бу конкурсларда катнашырга булды һәм сезнең монда максатыгыз нинди? Хәерле көн, добрый день. Гаилә мәчете алып бара торган проект, конкурс, васыятнамә. Бик актуаль проект дип саныйбыз біз. Безнең уртак хезмәт гаилә мәчете белән ул 2нче ел рәттән республикабыздагы аерылышуларны саны кимүе дип уйлыйм. Менә статистикага карасак, количество разводов в Республике Татарстан сокращается. Так, число регистрации расторжения брака за 2019 год составило 13 316 актов. Һәр елны 1%-ка кимеуде разводның безгә бик зур эш дип уйлыйбыз без аны. Республикабызда төрле күп проектлар алып барыла. Ныклы гаилә проекты да бар, крепкая семья. ЗАГС органнарында республикабызда районнарда гаилә сандыгы, төп нигез килене, нәсел җепләре, хөрмәткә лаеклы парларның гомер бәйрәмнәре белән котлау һәм башка бик күп чаралар алып барыла. Менә Сирина апайты шәҗәрә конкурслары да районда узып бара, архив белән бергә ул бик максатлы олы эш дип уйлыйбыз без. Һәм сер түгел, юк кына менә аерылышу гаиләләр бик күп. Гаиләдә ир белән хатынның бер-берсен тыңлый, ишетә һәм аңлый белү, аларның үзара мөнәсәбәте үрнәгендә безнең киләчәгебез, балалар тәрбияләнә. Шуның өчен бу конкурс бик мөһим дип уйлыйбыз һәм бөтен оештыручыларга, Рөстәм хәзрәткә һәм катнашучыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Хәерле юллар. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә, сорауларыгызга. Күчек журналистларның кемнәргә нинди сораулар бар? Бармы сорауларыгыз? Әйе, рәхим итегез. Узган елдан сезне гаҗәпләндергән шундый берәр гаилә тарихы булдымы? Китерә аласызмы мисаллар? Ике конкурста да булды, Алланың рәхмәте белән. Беренчедән менә васыятнамәгә кайтсак, хәтта кайбер нәбиләребез шигъри вариантларында язып, үз балаларына калдырганнар иде. Шәҗәрәне карасак, менә җәмәгать ул шың кашан да шушы бер 7-8 яшьлек бала чыга, шәҗәрәне үзеннән дә зуррак, шуны сөйли, бу бабам бу булган, бу бабам бу булган, һәм горурланып, җәмәгать менә шушы бабаем комбайнчы иде, комбайнда эшләгән иде дип горурланып аны сөйли бит җәмәгать. Менә ул минемчә зур әйбер һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шың менә балаларыбызга, безнең бабайларыбыз кем генә булсын, безнең буында кем генә юк бит ул, менә аның турында белсеннәр һәм ул минем бабаем горурлансыннар һәм аны рәхәтләнеп, менә шушы 8 яшьлек, 7 яшьлек, 10 яшьлек балалар үз тарихын белсеннәр иде. Рәхмәт. Әйе. Сез Татар информ Ләйсән Рәхмәтуллина, менә васыятнаманы һәр кеше язарга тиеш дидегез. Менә ул ничә яшьтә булырга тиеш? 18 тулгачмы, яисә гаилә коргачмы? Аның үзенә бер аерым критерийлары бармы? Әгәр дә дин тәртипләренә кайтсак, ул гомумән менә кеше үз гамәлләре өчен кашан җавап бирә башлый, шушы бәлигатькә барып җиткәч. Әлбәттә, Конституция нигезендә менә ЗАГСлар алар ныграк әйтәләр, ул анда бәлигат сынрак булса, бездә динебезчә кашан кыз күрен вакытларын күрә, ул вакыттан кыз бәлиг дип санала һәм җегеттән үк шулай ук шушы вакыттан ул үз гамәлләре өчен, үз сүзләре өчен, үз эшләре өчен җавап бирә. Но безнеңчә бәлки күбрәк гадәткә ул шушы гаиләне кыргач, балалар тугач, күбесенчә шулай яза иделәр. Рәхмәт. Әйе. Тагын бер сорау, анарсын менә бу васыятнаманың дәүләттә теркәлмәгән варианты юридик көчкә ия була аламы?
Менә без монда үзебез белән бергә шушы конкурста катнашу, без бит архивларында катнашалар, разый булсын, менә ЗАГС комитеты катнаша, Алла Тәгалә кабул кылсын, һәм без нотариусларда катнашсын, бик тырышабыз. Әлегә үз эшләре күп, ләкин иншалла булыр. Менә әгәр дә тарих ягыннан карасак, элек әле инкыйлабка хәтле, революцияларга хәтле ул народный суд аша теркәү үтә иде. Хәзерге дәврдә әгәр дә мал-мөлкәт дип карасак, аны шушы нотариаль конторалар аша теркеләнә, һәм шушы теркәү булса, әлбәттә ул күпкә хәерлерәк һәм хөкүмәт аны кабул итә. Теркәлмәсә кабул ителмидер бит инде. Юридик көчкә түгелме? Әллә мөмкинме ул суд аша? Ну, анда теге шәһидләр бармы? Ничекме? Ул мәсьәлә менә бик гаҗәеп җәмәгать бит. Мәсәлән, менә үзебез, хәтта бәлки бездә дә гаиләләр арасында бардыр, шушы вак әйбер өчен бер туган кардәшләр үзара сөйләшми. Әмма менә мәйеткә киләбез җәмәгать. Шушы мәйтне әле юу башламадык. Кайбер балалар инде бу мин картинаны бүләк иткән идем. Бу минеке, әле әнисен юмаганнар, булар инде малны бүлә башлыйлар. Менә шундый әйберләр булмас өчен, минемчә шушы без аны язып, балаларыбызны менә ничек абыстай әйткән иде, балаларыбызны утыртып, исән чагында укып чыгып, нинди менә каршылык, ышыймы, юкмы, нәрсәме, исән чагында бөтен мәсьәләләрен бәйнә итеп бетерергә. Мәсәлән, әнисе язган, бер кемгә күрсәтмәгән, бер кем белән укымаган, кайдыр мендәрләр арасында яшереп куйган, күмделәр, нишләттеләр, ештыру вакытында шушы кагазын табалар. Кем беренче таба укып чыга, миңа ошамый, все, булмады бу. Әмма китте талаш, китте спорлашу, шуңа күрә җәмәгатьне ул мәсьәләләр бик щепетильный, бик тирән, бик мәгънәле, менә гаиләләрне саклар өчен, хәтта менә бер туган кардәшләрне саклар өчен ул кирәк. Һәм бәлки теркәлү, әгәр дә нотариаль булмаса да, менә балаларны утыртып, аларга аны игълан итү кирәк. Рәхмәт. Әйе. Рөстәм хәзрәт, мәчеткә килүчеләр бармы? Нәмә калдырасым килә, аның тәртибе ничек була дип мөрәҗәгать итәләрме? Менә конкурс гомумән ул бит берничә этап белән үтә, һәм шушы конкурсның нәтиҗәләренә якынлашу, теге нәтиҗәне чыгару алдыннан без берничә түгәрәк стәлләр уздырабыз. Кая менә галимнәрне чакырып, мәсәлән, шул галимнәр чыгып, мисалларын күрсәтеп, мәсәлән, элекке ничек языла иде, менә шушы тәртипләрен өйрәтеп. Һәм шунда сезгә олы рәхмәтләр. Менә шуны без хәзрәтләр бит минбарга басып бер 3-5-10 кешегә өйрәтсәк, сезнең аша аны миллионлаган кеше өйрәнә. Шуңа күрә бөтен әҗр савап сезгә бара, Алла Тәгалә разый булсын. Аллага шөкер бар, менә шушы түгәрәк стәлләр вакытларында да шушында килеп, мин дә килим, әнә мин дә өйрәним шул шәҗәрә мәсьәләсендә булсын мал. Чөнки аның спецификасы бар, ничек архивка мөрәҗәгать итәргә, каян табырга, каян нишләргә, шул ук васиятнамәдә дә, мәсәлән, киләләр, бер әби килгән иде, хәзрәт, мин менә квартираны мәчеткә калдырасым килә. Безнең өчен бу яхшы бит, шатлык, байыбыз. Берәр муллага торырга урын булыр дип, альхамдулилlah дип, ләкин Коръән китабын ачсак укысак, Коръәндә Алла Тәгалә бәйнә итеп әйткән кемгә күпме өлеш булырга тиеш, һәм шунда 3тән 1 өлеше генә, мәсәлән, мин собственник, мин менә 3тән 1 өлешен кемгә телим, анырга бирә алам. 3тән 1 өлешен генә. Тулайым? Юк. Исән чагында, әлбәттә, теге дарственный башка нәрсәләр ул була, менә васият итеп, аны 3тән 1 өлешен генә калдырып була. Менә шуны да шушы хәтта килгән кешеләргә дә өйрәтергә тырышабыз. Бармы сорауларыгыз? Венера Мансуровна, сездән сораш килгән, сез аерылышучыларның саны кими дип әйттегез, менә мәчет ләр белән эшләү монда нинди дә булса сез күрәсезме, менә нинди роль уйныймы диндәге кешеләр арасында азракмы аерылышучылар саны, ниндидер күрәсезме сез тенденция? Әлбәттә, но динли, динсезме андый статистика алып барылмый. Әйе, барыбер безнең менә мәчеттә
күп эш бара. Аннары безнең ЗАГС органнарында бик нык эшли медиация дигән проект. Если даже не приходит на расторжение брака, но приходят те пары, которым нужна помощь, это уже огромный плюс, что пользуется спрос медиация, помощь. Шулай ук та Рөстәм хәзрәткә менә ул әйтә ала инде, парлар килә аның янына да бит инде вопросларын решать итәргә, аерылышмаска. Шуңа хәзерге көндә барыбер находит общий язык, идет работа. Если раньше не слышали друг друга, все равно сейчас пары приходят и говорят, нам нужна помощь. Кемдер безгә килә, ЗАГС органа медиацияга, кемдер мәчеткә килә. Это огромный плюс. И мы работаем над этим. И статистика не врет, и расторжение браков снижается. Я считаю, что это наша совместная, очень хорошая работа. Ул конкурслар бәләкәй тәмеше булса да, иншалла менә шушы эшкә нәтиҗәләрен китерә дип өметләнәбез. Алла Тәгалә бирсен. Менә аны бер әйткән идем, без 100 тапкыр әйтсәк тә, менә үз туганнары, әниләре, әбиләре, әтиләре, бабайлары яздырып калдырса, кызым, гафу инде, монда камера төшерә инде, барыбер ирең нинди сволочь булса да, син сабыр ит дип, туры гаиләдә балаларыңны үстер дип, ул җылап укыса, минемчә иншалла файдасы булыр иде дип, я Раббым. Өметләнәбез. Бөтен балалар тулы гаиләдә үссеннәр иде. Рахмат. Әйе. Менә шундый сорау тагын, хәзер гаиләләрне бит инде соңрак коралар, аннан соң баланы да соңрак табалар. Менә моңа ЗАГС һәм дин ничек карый? Миннән яшь шәхси сорыйлар, хәзрәт, сез ничә яшьтә өйләндегез, ничек? Мин 20 яшьтә өйләндем, хәзер 4 балам, Аллага шөкер, менә бу ел кызым колледжга китәм ди, угылларын биргәч, шуңа күрә әнисе белән башларыбыз каткан. Гомумән, җәмәгать ул менә гаилә мәчетебез алдында да Адәм белән Хава гаиләне кору үзәге бар. Һәм шунда Алсу ханым керә, статистикаларын кертеп, хәзрәт 30, 35, 40 яшь. Бер карыйм, минем кабинет янынан үтәләр бит, бер әби, бер 50 яшьлектер, бер абыйны алып бара. Кулдан тотып алып бара, менә шын картина, реаль картин. Кертә Алсу ханымга, менә моны өйләндерергә кирәк ди. Булар киттеләр, әйтәм, Алсу апа нәрсә? Менә ди ул 50 яшькә хәтле монарга өйләнергә бирмәгән, минеке дип. Бу начар, тегесе да начар, пешерә белми, тан нәрсәдер белми. Һәм менә хәзер үлергә вакыт килеп җиткәч, берәр ханымга тапшырырга кирәк дип инде менә килгән бу. Әни бит инде кемдер карарга тиеш. Шуңа күрә менә ул ничектер ул мәсьәләләрне өчен менә ЗАГС белән бергә, бөтенебез бергә, дин, сез, әмма, кстати, кичәге бәйрәм белән сезне, Алла Тәгалә исән саулык, бәхет, бәрәкәт бирсен, тиражлар зурайсын, премияны күбәйсеннәр, тан нәрсә әйтеп. Менә шуңа күрә берләшеп вакытында өйләнсеннәр иде. Вакытында кияүгә чыксаннар иде. Ул шул ук күрәбез аны менә статистикаларны бит, авыл мәсьәләләре кашан кызлар шәһәргә чыгарга тырыша, җегетләр кала. Ул бик щепетильный мәсьәләләр менә шунда инде гаилә мәчете буларак без гаилә дәресләрендә оештырабыз бит. Менә Аллаһның рәхмәте белән гыйнвардан яңадан Алла бирсә башларбыз. Шушы ничек булса да менә әйдәгез берләшеп, бәлки һәрбер газетта, һәрбер анда интернет сайт, нәрсәме, рубрикамы, шундый менә вакытында өйлән дип нәрсәдер нәсихәтләрен биреп, әзрәк ул минемчә ул аполитичный сүз булыр инде. Минемчә өйләнгән, кияүгә чыкмаган кешеләргә ипотека да бирергә кирәкмидер. Чөнки торырга урын бар, машина бар, карьерасын эшли. Хәзер ниндер мужик килеп носкиларын ташлап йөрсен штыли. Нәрсәгә кирәк ул анарга? Кирәкми? Менә ул мәсьәлә бик авыр, Алла ярдәм бирсен. Так что кызлар, әйдә, мәчеткә киләбез, Алсу апага кертәм, и бөтенегезне кияүгә биреп бетерик. ЗАГСта статистика ниндидер күрсәткечләрен әйтә аласызмы, бармы анда? Да, есть такое, что брачный возраст, он увеличивается, к сожалению, но на
опять-таки повторюсь, на базе органов ЗАГС у нас даже есть такой проект, это клубы знакомств. Мы понимаем, что и молодые девушки, молодые парни, и взрослые, которые не могут найти вторую половинку, вот такой проект, так скажем, на базе органов ЗАГС, он работает. И Рустам хәзрәт әйтте, менә, барыбер менә Ознакай районында пар канатлар дигән клуб бар. Ул клубта, это реальный клуб, реально работает. Анда 60 яшьлек, 70 яшьлек апалар, абыйлар, җегетләр, бергәләшеп бәйрәм итәләр. Аларның һәр ай встречалары үткәрелә. Шунда танышып. И есть такие примеры, которые на самом деле соединяются. Говорят, что в любви все возрасты покорны. Это тоже надо не забывать. И поэтому, если в 60 и в 70 лет найти человека, с кем ты проживешь остаток жизни, мне кажется, это очень хорошо. Поэтому, а с молодежью, конечно, нужно работать, и мы продолжаем работу, чтобы снизить брачный возраст. Хазрат, такой вопрос. В этом году первая пятница совпала с 3 января. Было ли меньше народу из-за новогодних каникул? И сколько было народу 1 января на утренней молитве? Тяжелые вопросы. Тут надо начинать с того, ходит ли Хазрат сам на утренний намаз. Так, шутка. Только бисмиллахир рахманир. Что касается, да, многие уехали к родителям, многие уехали по деревням праздновать, потому что каникулы длинные. Если посмотрите, и у меня и в Инстаграме, везде, я всегда советовал, что вот используют эти длинные каникулы, для поддержания родственных связей, да, чтобы общались, потому что Пейгамбер в своем изречении напрямую говорит, кто хочет в этом мире длинной и хорошей, благой жизни, пусть придерживается родственных связей. Да, возможно, одна из причин того, что вышли те болезни, которые мы раньше не знали, и даже в детском возрасте, что мы не придерживаемся. А второе, чтобы мы вернулись к своим корням, к своим национальным традициям. Да, кто еще не научился читать намаз, использовали, чтобы научиться читать намаз, еще что-то. Касательно... Мы специфическая мечеть, мы находимся и у трассы, и тут же у нас высокие дома, поэтому на джум'а у нас не повлияло, наоборот, в пятницу даже я бы сказал, что народу было больше, потому что выходные, многие молодежь, даже говоря в пятницу проповедь, все равно стараемся проповедь длинно не говорить, коротко, потому что у ребят 1 час, чтобы и успеть прочитать джум'а, успеть пообедать и вовремя вернуться на работу. Да, мы все понимаем, что экономически сейчас очень невыгодно, если сотрудник вовремя не приходит, опаздывает, не выполняет свой функционал, его могут за это уволить. И поэтому, понимая, чтобы люди не страдали из-за этого, даже если вдруг переборщил, я уже замечаю, что там люди начинают поглядывать на часы. То есть вот мы стараемся так, поэтому в пятницу было народу достаточно. Аллах ашкар. Если позволите, тоже отвечу. У нас в Ассоциации предпринимателей мусульман России такое правило: каждый 1 января на утренний намаз мы собираемся в мечети. В этом году мы тоже традиционно собрались в Апанаевской мечети, у Нияз Хазрата Сабирова. Свыше 100 бизнесменов приехало на утренний намаз. Есть множество хадисов, говорящих о том, что кто прочитает в джамаате утренний намаз в мечети, и потом до восхода солнца останется в зикре, в поклонении Всевышнего Аллаха, и после восхода солнца высотой на 1 копье прочитает 2 раката дополнительного нафиль намаза, то Аллах Тааля даст ему вознаграждение, как будто он совершил хадж и умру. Вот поэтому мы вообще традиционно стараемся намазы, максимально 5 намазов читать в мечети. Но вот раз вы спросили про 1 января, то свыше 100 человек было от нашей ассоциации в Апанаевской мечети. Пригласили мы шейха Аль-Захрави, профессора из Булгарской исламской академии, пригласили Абдулла Хазрата Адыгамова,
проректора по науке из Булгарской исламской академии. Они нам прочитали очень интересные вагазы. Нияз Хазрат Сабиров рассказал в Хагаз об истории Панаевской мечети, о тех меценатах, которые ее построили. Поэтому очень важно ходить на намазы именно в мечеть, и тем более 1 января мы всем показываем, где здоровая часть нашего населения должна находиться утром 1 января. Не в коматозном состоянии под капельницей гемодеза, а в хорошем, прекрасном, здоровом состоянии в мечети, поклоняясь нашему Создателю. Рахмат. Ай. Венера Мансуровна, менің сұрау сізге еді. Міне сіз айттыңыз, ЗАГСта сіздің шундай клублар бар, клуб знакомств һәм медиация деген клублар. Міне бұл клублар турында келерге теләгән кешеләр информацияны кайдан таба ала? Информация в каждом районе есть отдел ЗАГС, управление, и органы ЗАГС принимают заявления, анкеты. Человек может прийти и заполнить анкету. И уже когда встреча назначается, получается, вот мероприятие само, оно проходит раз в месяц, это точно, может даже больше. И человек, понимаете, когда он приходит, и вот мы говорим, не надо бояться познакомиться, даже приходят молодые люди, 20-летние, 25-летние, просто хотят найти человека, а орган ЗАГС обладает, так скажем, этим ресурсом. Чем больше людей будет приходить, тем больше шанс познакомиться и соединить любящие сердца, так скажем. Поэтому в любой отдел ЗАГС можно подать эту анкету. Рахмат. Ай. Benim de ZAGS hizmetlerine ne siz oznaqa dediniz, biteyim anda klubuna tuğul tanışı, anda eğer de ZAGS'a ayrılışıra gariza tutup kileyken garizanı kabul etmeyle başta jibereler glavaga, rayon glavası özü kabul etti. O silegen idi, ikisi işikten kilip kireler, jiteklenşip şirip gitelerdi. Belki bizde de şunda birer praktika kırtırgaydı. Garizanı kabul etken şey belki psikolog bilen söyleştirgaydır, şiraştırgay. Belki birer hazret bilen, belki birer rabıstay bilen. Küp kişi bir karakterler doğru kilmedi deyip de ayrışalar yeşile. Belki yerden bitip uyarıydı. Yok, Ознакай, это на самом деле правда, что глава Ознакаевского муниципального района сам принимает пары, которые подают заявление на расторжение брака. Мы говорим об обоюдном. Если уже по решению суда, к сожалению, по решению суда больше расторжений брака, чем по обоюдному. Начнем с этого. И когда уже с решением суда, вступившего в законную силу, они приходят, все равно вот в Казани, я говорила, вот проект медиации есть, даже с ними идет работа. Даже если они уже разведены, нужно помочь, потому что, понимаете, люди боятся говорить. Они держат все в себе, и с этим пытаемся как-то работать. Дальше же, ладно, они оформили развод, но дальше есть там дети. Дети всегда страдают. С этим всем мы работаем. А вот то, что обоюдное, в Казани, смотрите, как идет порядок. Пары приходят, хотят подать заявление. Мы предлагаем медиацию. Предлагаем. Есть, понимаете, тут такая тонкая грань. Мы не можем заставить. Также и Рустем Хазрат. Силя Шебес. Разговор ведется. Многие соглашаются на медиацию. Медиация каждым годом растет, и это говорю, что это наша работа совместная. Мы можем достичь этот результат. Мы не можем людей заставлять. И этот контакт нужно как-то налаживать с молодежью и семейными парами. Но эта работа идет, это на самом деле это правда, что район Ардаш, глава урында болмаса, руководитель исполкома обязательно ол пары урамда қолмай. Анан белән барыбер җитәкчеләр, район җитәкчеләре сөйләшә. Шел Силяшуна, мы ведем эти переговоры с ЗАГСом, да, то есть чтобы создать какой-то бегунок
Но ни они, ни мы не можем пойти на это, потому что сейчас народ грамотный, тут же могут подать в суд, да, накажут. То есть это неправомерная мера. А так бы действительно был определенный, если бы там бегунок, или как бы его ни назвали, отправили в медиацию, православные икэн к батюшке, мусульмане икэн к мулле, к хазрату, да, кто вот именно профессионально может этим заняться, чтобы вот своеобразная медиация произошла. Это, к сожалению, проблема, и вот здесь, наверное, на законодательном уровне должен решаться вопрос, потому что килялер, меня вот ЗАГС дали для Пейтерлер, пришли 5 детей. 5. По инициативе жены будем, говорит, разводиться. И кседа намазуха, и все, да, будем разводиться. 5 детей. Проблема в чем? Он строитель, да, сезон, дома только ночует, утром детей в охапку, кого в школу, кого в садик, тут же возвращается уже потом только ночью. Она говорит, нет, вот он мне времени уделяет, я хочу, вот, чтобы он мне дал талак. И там, вы голодные сидите? Не, мы обеспечены. Он налево ходит? Нет, не изменяет, все хорошо. А в чем? Вот времени хватает. Ну, понятно, и ты шкарапал там, я объяснил, что есть вариант, он будет сидеть рядом с тобой, но ты будешь от голода палец, да, свой кушать, или он будет работать. Но ему тоже объяснил, что Расуль Абасайтабит, есть права у жены, есть права у мужа. Да, у жены есть право на внимание, что ты, как бы у тебя работа не была тяжелая, твой бизнес, ты уделяй время своей супруге. Вот 5 детей, джамиат килдалар. Я не говорю уж про ту молодежь, которой еще детей нету. Да, вот биш балала давай лилар киля. Раз мы заговорили про клуб знакомства и людей в достаточно взрослом возрасте, которые туда приходят, хотелось бы узнать статистику. Много ли взрослых людей соглашаются на никах вот в сегодняшних реалиях, именно вот в возрасте? Я сейчас боюсь ошибиться в годах. Эльмира Фанде, у нас сколько там Абибелян Бабайга Безухадак, не помнишь? В сумме 150 лет. Есть, ну, эта статистика, наверное, больше, я сейчас не отвечу по цифрам, возможно, ЗАГС поддержит. Ну, есть, но чем старше, тем тяжелее. Да, почему вот в 30 лет, почему в 40 лет уже тяжело создать семью? Минуш всегда шутя, ешлерге айтем, дурак баш белян иленмесен, кеуга шакмасан, он нар болмыйдем, да, перевожу. Если по молодости, по дурости не женишься или замуж не выйдешь, потом уже начинаешь разбираться. Не так посмотрел, не так сел, не так ухаживать, цветы не такие купил, у меня аллергии на лилии и все остальное. Поэтому чем старше, тем меньше, ну, есть Аллах. ЗАГСта мәгълүмат бармы? Есть ли информация у вас? Сұраулар бармы? Міне, мен бір шәжәрә бойынша ғана сұрау бересім келген еді сізге. Міне, шәжәрә түзуші кішілер нешік түзерге дегештен көп кішілер, алар ақша төлеген де белгілі бір кішілерге алар ішлеген. Міне, өзіңе зор шығындар тұтмышы шәжәрә түзу мүмкінлігі бар ма? Һәм аның міне нешік кішілерге сіз аны аңлата аласыз ба? Бар. Мына шушы шәжәрәне мен үзім түздедім. Өзім отырып, конечно, бик телефон керек, телефонға ақша керек, ансы бар. Міне мен өзім түздедім. Механизмін аңлатсағыз Бик еді. көп кішілер түзі аны. Жоқ, міне нешік кішілерге екенін аңлатсағыз еді. Қазір міне бітер аны бітер. Сам Хазрет әйткәндәй, әгәр может быть бер җиргә җыелып, аны сораулар булса җыелып, аны күрсәтергә. Сирен апа сөйләде. Мин әйтермен ничек ул ясаган. Телефонга шалтыратам ди башкирәгә, шалтыратам анда. Бусының исеме ничек иде? Кем туганнары иде? Шулай утырып, менә язып күп акча киткән иде шул телефонга дип әйтә. Бу бер юл. Икенче юл ул архив юлы алаты. Элекелерин алатлар разый булсын. Анда әлбәттә алар күпмедер акча ала, бәләкәй генә сумманы, но справка белән бөтен документ белән бирәләр. Чөнки хәзер шушы юнәлештә аферистлар да күбәйгән. Кайсылар безгә китерә, матур и теге дәлилләре юк ул безнең туганмы, юкмы, ничек, нәрсә? Менә син фулан нәселдән чыктың, син фулан нәселдән чыктың, ул бар әлбәттә. Но хәзер менә ничек Айдар әфәнде әйткән иде, хәзер интернет заманасы бит.
Мин бір күн IT-паркқа кірдім, Антон Грачев, Алла тілі разы болсын. Айтам, давайте сделаем доброе дело. Чё, говорит Хазрат? Айтам, мы уже мечеть семья, мы всегда семья, семья, семья говорим, а молодежь вся вот здесь. Надо, говорю, что-то там тоже. Чё хочешь, ты? Я говорю, надо сделать древо жизни, шаджаре, чтобы было вот здесь. Хазрат наверняка есть, да, говорит, велосипед не будем изобретать. И действительно, аштак, топтак, программалар муинна. Мин үзіме скачал, это не реклама, просто үзіме скачал, и менә шулай ашыла. Миндә хәзер монда 434 кеше язылган. Да, 434 ребенка. Очень удобно. Берешь, отправить смс. Ага, да, берер Эбиге или Сирина апага. Чук смс белән килә. Анарга приглашение. Прошу вас присоединиться минем шәҗәрәгә. Ул аша, карый, скачивает әлбәттә. Ну, теге хәзерге алар бездән дә яхшырак эшлиләр бит. Карали исемне дә дөрес язмаган бу зараза дип үзгәртә ала, балаларын кертә ала, аныкларын кертә ала. То есть менә современный технологияларында кулланып була. Кулланып була һәм ул минемчә иң арзан юл шулдыр. Хәзер теге интернет бик арзан булгач, шалтыратканча, смс язганча булса җиңелрәктер. Yani bizning vaqtimizda Allah'ın birliğine eğitim şu şecere diyen Üzündən başlıyorsun buna, sen üzündən başlıyorsun da üstke tava kite bütünüsü janalar mına, senin bütün doğanların, anda doğanların balaları, onların balaları, anıkları bütünüsü. Mına şularını mına min etkençe bütünüsü indi jiyasız mına. Anda telefon bile mi, nerse bile hat bile jiyasız mısın? Asqa kitesinden, asqa kitkeni mına ağaç bitti. Şecere ağaç degen söz bit. Mına mında asqa kitkeni bısa şulinde arxivdan gına tavuk bulanı. Eğer de etileriniz, anileriniz İslam olsa, evileriniz, babalarınız İslam olsa, onlardan da tavalasız. Mına etiyinizden sürüsüz, eti senin baban kim bulgan, anın babası kim bulgan. Mına şu aytıp yasıyor olasız. Biz jurnalistlar bit, bana unutmağız diktafonga yazdırırga. Unutmağız, потому что mına hazır eniler yok, ebiler yok. Tan sırar idim de, belki nersedir unuttum. Mına yazdırırız, kalsın, saklansın. Mına anansın bek şulma telefon degenden, mına hazırki zamanda ol, elegerek bilgenlerdir indi. Ebisine sol şaltıratam. Senin ulanın anda kızının ismi kim? Ulanın kızının da ismi kim yok kaybırsı. Anağının tuğul. Bilmey şuna göre izlisin tuturasın. Mına şuna göre ol bek zor iş, ol bek tezgin eşlerine tırgan iş tuğul. Onu zagarak oturup izlisin, tırışasın. Şuna göre. Tırışkan tavar degen, taşka kadak kağar degen bakal var. Tavla Allah bilsin. Rahmet, barğızga da. Rahmet sizge. Cemaat biz sanda kitirgen idik, mına vasiyetlemeler, kalenderler, положениялар, bulak. Şul bulak bulup alığız.